Мин майор Рыбалсу Атласовна Әлмәт шәһәренең 36-нчы Тылсымлы сарай балалар бакчасында тәрбияче булып эшлим. Минем чыгышымның темасы мәктәпкәчә яшьтәге балаларның таны белү активлыгын уен технологиялары аша үстерү. Мәктәпкәчә тәрбия учреждениеләренең төп бурычы балаларны рухи яктан бай, физик яктан сәламәт итеп үстерү. Алар төрле юллар белән тормышка ашырыла. Шулар арасында иң әһәмиятлесе, үтемлесе һәм нәтиҗәлесе ул уеннар. Уен ярдәмендә балалар зирәклек, оешканлык, коллективта үзеңне тота белү, җитезлек кебек матур сыйфатлар тәрбияләнә. Уен ул бала эшчәнлегенең тормышлылыгының аерылгысыз өлеше. Уеннар бер яктан физик тәрбия чарасы булса, икенчедән күп кенә уеннар эстетик тойгылар тәрбияләүгә зур ярдәм итә. Физик активлык балаларда җитезлек, өлгерлек, кыюлык, сыйфатлы тәрбияләү белән беррәттән нәниләрнең игътибарлыгын арттыруга, хәтерләрен үстерүгә дә булышлык итә. Балалар татар халык уеннарын да бик яратып уйныйлар. Халкыбызның гөрәбәтләре, яллары, тормыш-көнкүреш чагылышы. Тапкан бу уеннар балаларга өлгерлек, тапкырлык, ярдәмләшү, шулай кешелеклелек, шәфкатьлелек, сабырлык кебек күркәм сыйфатлар тәрбияли. Мәктәпкәчә яшьтәге балалар арасында иң яратып уйный торган уеннар ул хәрәкәтле уеннар. Хәрәкәтле уеннарның әһәмияте балалар организмын ныгыту, аның хәрәкәтләрен үстерү. Хәрәкәтле уеннар балаларның физик үсешенә булыша, сәламәтләрен ныгыта, хәрәкәт координациясын яхшырта. Төркемебездә без балалар белән күз бәйләш, оясыз күке, куян, казлар, аккошлар, җиз бүкән, песи һәм тычкан кебек уеннар уйныйбыз. Әлеге уеннар ярдәмендә безнең балалар тырыш, көчле, сәләтле, нык ихтыярлы булып үсәләр. Хәрәкәтле уеннар физик активлык, җитезлек кебек физик сыйфатлар тәрбияләү белән беррәттән сабыйларның игътибарлыгын арттыруга, хәтерләрен үстерүгә булышлык итә. Җырлы биюле уеннарның да максаты балаларда җыр һәм музыканың характерына туры китереп, хәрәкәт итү күнекмәләре формалаштыру, халык авыз иҗаты әсәрләре белән кызыксыну һәм аларга карата мәхәббәт тәрбияләү. Уен вакытында балалар көйгә карап хәрәкәтләнәләр, дәртләнеп җырлыйлар, бийләр. Без балалар белән түбәтәй, шума үрдәк, шумаказ, шүрәле, су анасы, ак калач һәм башка шундый җырлы биюле уеннарны уйныйбыз. Бармак уеннарының да әһәмияте зур. Бармак уеннары балаларның акыл, фикер, эшчәнлеген үстерүдә, дөньяны каттанып бирелергә өйрәтүдә бәя биреп бетергесез тәрбия чыганагы. Без алар белән уйныйбыз йозак, кар әвәләү, ялкау бармак, кошларны сыйлау, гаилә кебек уеннарны уйныйбыз. Уеннар никадәр кызыклырак итеп оештырылса, аларның файдасы да шулкадәр зуррак.